театр яктылыкка, нурга илтә. Һәм нәкъ менә шул нурны эзләп без Галиәскәр Камал театрына юл тоттык. Исәнмесез, дуслар? Сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова һәм хәзер без әлеге театрга эләгү өчен билетлар алырбыз. Киттек. Кассага килеп билет сораганчы без башта кайсы спектакльгә барасыбызны билгелик. Инде күреп торабыз монда спектакльләрнең исемнәре. Менә бу вариант иң яхшысы булыр дип уйлыйм. Авыл ите Акбай, Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган спектакль. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, бу спектакльдә яңа состав, яшьләр уйный. Бик кызык булырга тиеш, әйдәгез бергә кирик, карыйк, ләкин башта билетлар алыйк. Исәнмесез? Авыл ите Акбайга билетлар калды микән? 15 мартка юк. Инде 15 мартка алып бетерделәр, име? Кешеләр күп йөри димәк? Инде билетлар калды һәм ничә сум? Кайсы көнгә кирәк сезгә? Беләсезме? Кайсы көнгә бушанда? 16 мартка бар. Бүген бәлкем 1-2 билет ялгыш кына калгандыр, 1 билет. Операторны утыртмыйбыз. 16-сына бар, 13-тә юк. Әйдәгез алам. Менә бу кызыл ул тулган урыннар инде, сатылган. Кызыллары юк, калганнары бар. Менә мәсәлән, әгәр дә 9-нчы рәт, яхшы рәт, 12-нче, 11-нче урыннарны алсаң, ничә сумга төшә бер билет бәясе? Билет бәясе 200 сум барсында. 200 сум. Әйдәгез, бирегез безгә 2 билет. Операторны да утыртабыз. Бик зур рәхмәт. Менә җәмәгать, 2 билет безнең кулда. Залга рәхим итик. Шоу без тапшыру кермәгән җир юк һәм без хәзер Галиәскәр Камал театрының гример бүлмәләре тирәсендә. Авыл ите Акбай спектаклен карарга килгәнбез икән, әйдәгез инде артистларның да ничек бизәнгәннәрен, ничек грим салганнарын карап китик. Бу бүлмә булмады бу. Хәзер без әлеге артистларны эзләп табабыз. Монда да артистлар күренми. Киттек алга таба. Бу бүлмә бикле. Бикле. Таптык. Исәнмесез? Исәнмесез, ничек хәлләрегез? Без бит авыл ите Акбай спектакльнең составына дөрес эләктек, әйме? Ну, теге макияжларына дип караганда, киеп куелган костюмнәренә караганда без чынлап та дөрес эләктек. Сезнең хәзер бизәнү, ягъни грим салу процессы бар, әйме, аңламча? Әйе, дөрес. Грим салу процессы бара. Мин лидерим артистларга гримны гримерлар сала дип, мин карап торам монда. Сез матур гына үзегез бизәнеп утырасыз. Үзем бизәнгәч ышанычлырак ничектер. Менә сез кем ролен башкарасыз спектакльдә? Мин бу спектакльдә шәһәрдәге урам ите, шундый карт, теге урыс әйткәндә бувалый шундый. Афганда булган. Әйе, Сарбай исемле. Сарбай. Һәм менә бу Сарбай исемен йөздәге менә бу сары таплар ассызыклап тора, әйме? Менә сез бик дөрес күрдегез, чынлап та. Башта менә миңа грим салганда берничә премьерларда, әйме? Менә моны сары таплар юк, мен аны үзем уйлап таптым. Сарбай булыр өчен. Сарбай, менә Сарбай. Нишләп Сарбай? Менә Сарбай. Сарбай. Менә спектакльдә әзерлек ул күпме бара, күпме вакыт әзерләнергә кирәк, ничә сәгатьне ала дип әйтик, ничә минутта ала шушы грим салу? Мәсәлән, спектакль сәгать 12-дә көндезгә, әйме? Менә мин шәхсән үзем киләм сәгать 11-нче яртыда дип әйтик инде. Шулайсың? Соң. Әле бу иртә? Иртә? Аннан соң менә башланырга бер 10 минут кала, мин гримны сала башлыйм инде. 10 минут кала. Әйе. Чөнки мин икенче пәрдәдә генә чыгам. Менә шулайдыр, шулай. Булган бармы шундый ситуацияларның, мәсәлән, соңга каласың, бар бит инде бөкү дигән әйбердә, әйме? Бар инде кеше факторы да нәрсәдер була, һәм инде сәбәпләр аркасында да соңга каласың, яисә бизәнеп бетә алмыйсың, грим салып бетә алмыйсың, буламы шундый моментлар? Аллага шөкер, соңга калу дигәннән бик ерак тормыйбыз.
Хади Такташ урамында гына торабыз. Зоопарк янында гына, Аллага шөкер. Җәй килергә дә була. Кыш көнә әле Зоопарк янында бизәнеп килергә дә була хәтта. Килергә дә була боз өстеннән. Фактыга килгәндә, инде безнең бит профессия шуны таләп итә берничәдән. Син берничә соң калырга хакың юк дип әйтсәк дөрес була. Sarıbay! Akbay! Akbay Sarıbay! Rahmetli'nin isim de bulma. Men rahmetli bolgan için mena isim kuşu bildirgenler yok. Ya, hazır senin şaşıyız. Hazırım nesin? Bana bu etnin meşesini izlep tapta. Bana mında kuvup giteri var. Bak bir şey. Neresi? Meşe! Meşe! Bayan talim mina mı? Yarak gitmeyendir, birer patates tübündedir. Bu her patates tübünde el işi talim mina. Kuşu bilen kuyruğu şu ak, isime temli tamam. Bak, benim ayağıma vur. Bana beni kavurma! Инде без Старбайдан Акбайга көчик. Безнең төп геройыбыз менә монда утыра. Инде сезнең бизәнү процессы ничегрәк грим салынып биттеме? Яисә нәрсәнедер өстәмәләр ясыйсы бармы әле монда? Бер-ике вакыт як өстәмәләр кертәсе генә калды. Булай грим салынып битте дияргә була. Артист өчен иң авыры һәм иң узак ул нәрсә? Роль ятлаумы, рольгә керүме, грим салумы, яисә башка тагын ниндер шундый таләпләр бар? Иң авыры менә минем өчен шәхсән ул теге спектакльне башлап җибәргән вакытта иң беренче сәхнәгә чыгу. Менә шул мине бик куркыта. Грим салулар, менә ул теге урыслар әйтмешли, волнение дип әйтә, дулкынлану бәрәбер бар миндә. Ул булырга тиеш, ул табигый нәрсә дип уйлыйм. Калганы менә грим салу, теге рольгә керү, роль өстендә эшләү, ансы инде репетициялар вакытында үзеннән үзе бара. Импровизациялар бармы? Импровизациялар әлбәттә бар, ул булырга тиеш. Менә Шакбай дәврендә дә импровизациялар безнең бик күп. Сарбай белән безнең сәхнәләр бар, импровизациялар аңлаттыра. Безнең һәрбер спектакль ул менә режиссер куйган рамкалардан чыкмыйча, ул импровизация стилендә бара һәрбер спектакль. Менә импровизациялар була дидегез, әйме? Импровизациялар күпкә китсә, мәсәлән, режиссер аннан соң үзенең шелтәләрен белдерәме? Күпкә китсә, әлбәттә инде. Менә без уйлыйбыз инде, әгәр дә менә Туфан абый мәрхүм бит инде, урыны җмакта булсын. Әгәр дә ул бу спектакльне караса, үзе дә күп кенә шелтәләр әйтер иде. Чөнки импровизациялар була инде текстны куяр вакытта менә теге буталып китәсең, анда үз сүзләрен генә алып чыгасың инде куяр вакытта. Импровизация дигән мин андай бер күп эшләмәскә тырышам, чөнки төп герой булгачтан андай бер истәсәң ул төп геройдан ничектер менә читләшү кеберәк килеп чыга. Менә Алмазга килгәндә ул Сарбайны уйный. Ул менә ул рәхәтләнә, ул теге күп кенә импровизациялар өстенә үзенең тагын ниндер шул импровизацияларга үзенең карашын да кертеп җибәрә ул. Һәм ул бик кызык, безне дә ышкындыра ул хәтта менә теге сәхнәдә. Сарбай, димәк син башка геройларны күлдертәсең, әйме? Беләсезме? Беләсезме ни өчен шулай? Беренчедән Авыл Тагбай балалар өчен спектакль. Балалар үзегез беләсез, алар урысча әйткәндә непосредственныйлар. Шуңа күрә аларны чөнки иң авыр тамашачы ул бала. Алар бик теге наивныйлар инде, ышаналар. Шуңа күрә алар бит инде безнең текстны белмиләр сөйлисең. Без үзебез беләбез. Үзара беләбез бит инде. Мин аның текстын беләм, ул минекен белә. Шуңа күрә ниндидер әлбәттә шик бар, кайчан менә импровизациядә килдергәндә артыгын әлбәттә җибәргә ярамый. Ул беренчедән үзең өчен дә, партнерың өчен дә киресенчә комачаулык кына була. Менә шуңа күрә шик дигән нәрсә бар булырга тиеш. Килдерү, үзара нитү, шаяру балу, ул ансы миңа калса театр буламыйдыр инде. Ансы берничә булмый. Шуңа күрә
Шулай. Нинди рольләрне менә күбрәк ошый менә җитди рольләр, зурлар өчен куелган спектакльләрме яисә балалар алдында күрсәтелә торган спектакльләрдәме? Әлбәттә, менә икенче вариант минем өчен якынрак. Балалар өчен уйнарга, миңа ошый балаларга уйнарга, спектакльләр уйнарга, төрле чараларда катнашу балалар өчен дип әйтим мин, ансы да ошый. Менә моңа кадәр хәтерлисезме, безнең бар иде тагын бер балалар өчен спектакль, ул зур сәхнәдә бара иде. Бәби дип атала иде. Хәтерлисезме? Анда мин уйнадым, попугайны уйнадым, Алеханы уйнадым, ул да инде. Ул менә анда импровизациянан рәхәтләнеп йөзсәң дә була иде инде. Импровизациядә. Егор йөзде анда, йөзде. Әмма сез хәзер бит инде яңа состав, яшьләр труппасы дип әйтик. Сез бу спектакльгә килгәнче дип әйтим, бу рольләрне ятлаганчы, моңарчы Әсхәт абый Хисмәт уйнаган карадыгызмы гомумән? Аларга ошарга тырыштыгызмы, яисә киресенчә үзегезнеңдер яңалыгызны өстәргә тырыштыгызмы? Әлбәттә, бу спектакльне карадыгы, ничек карамыйча, ул легендар спектакль бит. Ул телевизионный вариантта барды бит инде. Карау бер нәрсә, ләкин менә теге кабат карау, теге менә бу җир ничек эшләде икән, монда мин шулай кабатлыйм дип, яисә киресенчә кабатламаска тырышып караумы? Дөресен әйткәндә, мин менә бу спектакльне Акбайны ролендә эшли башлагач, ул Әсхәт абый уйнаган рольне бүтән карамадым. Бу мишайт итә ул. Ялгыш кына кабатламас өчен, кабатламас өчен һәм ул менә эшләгән вакытта Әсхәт абыйның бит инде ул менә ул кичкенә вакыттан ничектер күңелгә сеңеп калган, йөрәккә. Аның теге интонациялары менә давай, октырнок менә шундый. Ул менә кайры спектакль вакытында үзеннән дә чыгып китә, менә сизмәстән дә чыгып китә ул. Чөнки бала чакта менә караган әйбер ул баланың күңеленә сеңеп кала бит. Менә ул сеңеп калган инде ул, аны берничек тә чыгарып булмый. Батыр белән Акбайлар инде башны инде. Шушы образны эшләгәндә үземнекеләрне өстәргә тырыштым инде, әлбәттә. Ул Әсхәт абыйныкы гомумән ошамаган. Икенче төрле. Спецификаны стильныймы? Тәтән исе югалды. Аның каравы бүре исе килә. Нишлибез, Акбай? Нишлибез. Бүре килеп чыкса, сиңа рәхәт, агач башына менәсең дә китәсең. Менә миңа уйларга кирәк. Бүре белән бер тапкыр да алышып караганым юк. Әйдә урманны урап үтәбез. Yok. Orman bik zor күренә. Истәле, көтен исен сизәсеңме? Агач арасыннан килә. Тигеннән. Алайса шәһәр урман артында икән. Әйләнсәң урман зур, кайчан барып җитәсең? Тамам. Киттек. Урман ишенә. Киттек. Артыңда бар. Әлбәттә, спектакльнең репетициясе сәхнәдә уза, ләкин менә махсус шоу без тапшыру өчен артистлар, төп рольне башкаручылар үзләренең монологларын камера каршында да сөйләп күрсәтергә булдылар. Диалогларын иң кызык өлешен. Башы иде. Безнең очрашуыгыз, име? Беренче очрашу. Сау, Акбай. Исәнме? Кәйфең юкмәллә? Башың түбән икәнсең. Әнә, күршете Аккылакның ашарына бирмәгәннәр. Ай. Нәрсәгә икән? Хуҗасы чирләгән, ә хуҗаның малае мәгънәсез. Ай. Менә, ошан син кешеләргә, Акбай. Кешеләр шундый алар. Карале, юкны мырылдама. Кешеләрнең һәммәсе дә андый түгел. Безнең хуҗа да, хатыны да, малайлары да, кызлары да. Менә дигән. Сөйләнгән була инде. Мине нишләтәләр? Тышкан тот диләр. Тотасым килми минем тышканны. Ирәдә. Хәле җитмәсә, күрселәр ияләште дип. Идән астына яуып куйдылар. Ай.
Шунда булган икән эшең шул. Минем өчен дә синең эшең булмасын. Үз эшеңне беләме? Бик белә. Ләкин син безне хуҗаларга тел тидермә. Сиңа нәрсә җитмәгән? Урынын шәйин күләгәдә кышын мич башында таш. Нәрсә минем? Минем менә дигән уям бар. Хуҗам миңа әйтә, дус ди. Кулын биреп күрсә. Et дисәк etsin. Хәйләсез җан ясен. Барсын да яратасың, барсын да жәллисең. Әнә! Аюкларым килгән. Шыгарып бир, кимерә торган сөяк итне. Аккылак. Аккылак иде, аккылак. Гример бүлмәнең бу яртысында Чарли бизәнеп утыра, менә процесс бара, име? Чарли ул безнең нинди тукымга караучы? Чарли безнең йоркширский терьер. Йоркширский терьер. Һәм хәзер менә париклар киеп, без шушы образны булдырабыз. Әйе. Шәһәр эте, үзенең хуҗасының куенында гына йоклап, тәмле иркә, матур киемнәр киеп, тәмле ашап, йоклап кына йөри торган эт шундый. Әмма бу рольләрне биргәндә индер кастинг кебек әйбер үткәрәләр, монда карыйлармы, яисә инде конкретный режиссер килеп, мин сине күрәм бу рольдә дип әйтәм сезгә. Юк, безгә алай дип әйтмиләр. Без бары тик үзебезнең фамилияларыбызны распределение булгач кына укыйбыз, күреп. Әйе. Әсенә юк, мин бу рольне башкарам, яисә мин бу спектакльдә уйнам дип әйтергә хокукыгыз юкмы, яисә шулай дип баш тарткан чакларда буламы? Юк, әгәр дә безгә режиссер шундый роль бирә икән, димәк ул безне шушы рольне булдыра ала дип бит инде булдыра алганга күрә, әйе, безне күргәнгә күрә шундый рольләр бирә бит инде. Шуңа күрә мин менә Чарли образында уйнавымны белгәч, күргәч, минем мәсәлән бик яхшы фикерләрем булды. Ой, Сөендегеме? Бик сөендем. Шуңа күрә хәзер дә менә сәхнәгә чыккан сайын менә яратып башкарам бу рольне. Чөнки балалар да шундый, алар бит чын күңелдән карый. Аларның спектакльне караган вакытта эмоциялары бөтен менә чын күңелдән чыга. Шуңа күрә алардан килгән энергетикасын сизеп тагы да рәхәтләнеп уйныйсың, йөзеп, бирелеп. Әйе. Biz indi kassirdan soraştırdık, biletler bik tez alınıp bitip anşlak deyip söyledi ol bizge imi. Bağlar mı ne, hazırki bağlar ol nindi. Likne biz hatırlayım kiledirek imi, şıpta etmişi qarab oturadirik. Hazır bir situasiya biraz özgərdi, məktəblərdə də tege disiplini bilə ağırraq. Spektakllərdə qaraganda nindirek anda, mühit. Hazırki bağlar bik aktiv. Алар қорықмыйша Акбайның һәрбер сорауына җавап биреп, алкышлар белән каршы алып, шулай дип рәхәтләнеп карыйлар, курыкмыйлар. Шунысы белән аерылалардыр инде. Без ашаулап утырмыйлармы алар, менә шул чипсылар ашап, кыштыр-пыштыр килеп? Юк, алар бик бирелеп карыйлар, яратып, кул чабып, шулай дип рәхәтләнеп карыйлар. Бирәктә кайсы образларны алар яратып кабул итәләр? Ну, менә Чарлидер дип уйлыйм инде. Шунда күзгә күренеп тора торган образ. Чарли, Сарбай, Акбай белән тәмле тамакны яраталар дип уйлыйм. Ну, барысы да аерым әйтеп булмый. Алар бу образлар барысы да үзенчәлекле, барысы да кызык. Шуңа күрә төрлечәдер дип уйлыйм инде. Кемдер бер образны ярата, кемдер башкасын күбрәк ярата торгандыр дип уйлыйм инде. Әмне авыл ите Акбай ул безнең кичкенә вакыттагы спектакльне чагыштырсак, һәм менә хәзергесен чагыштырсак, синеңчә алар аерыламы? Әлбәттә инде аерыламы. Кайсы яклары белән бер-берсеннән аерыла? Тип аермалары. Белмим инде ничек. Хәзер заманча ниндидер костюмнар, аннан соң сүзләр, кайбер өлешләр бераз гына үзгәртелде инде. Сотовый телефон белән чыга менә Чарли. Менә сотовый телефон. Кәрәзле телефоннар белән чыга инде ул. Шуңа күрә менә шундый элементлар инде. Заманчарак. Булды безнең бу
спектакль килеп чыкты. Инде Чарли монда бизәнеп киенеп утырган мәлдә артист баласы кая булсын инде, әлбәттә шулай гример бүлмәсендә менә монда кичкенә Мәдинә утыра. Мәдинә әнисе уйнаганда планшетында уйный көтә. Инде ул спектакльне 100 тапкыр карап баргандыр, хәзер үзенә сорыйбыз. Мәдинә хәлләр ничек? Әйбәт. Мәдинә авыл ите Акбай спектакльне ничә тапкыр карады? Мәдинә хәтта фикерләрен җыеп санап күрсәтә алмый, чөнки бик күп булган ахрысы. Мәдинә, әлеге спектакльдә сиңа кемнең уйнавы бигрәк ташый? Чарли. Әминді бұласың олайса. Ауыл өтті. Koyun bileyim. Мұнда сенің кібіклеріні көргенім жоқ. Aralı. İsmin nişek? İsmim Şahli. Şahli. Et ismi şunday bulamını Charlie. Aniştesi şunday. Berekey. Benim kuşam zuğutlarını yoğatmayı. Ma tubumla. Ниһаять башына кастрюль кигән кеше янына да килеп утырдык. Сез спектакльдә кем? Мин урам иттем, мин Актуш. Менә бу образ турында бераз сөйләп китсәк. Образ турында, образ минем мин вообще дворняшка. Урам итте. Мин менә кешеләр белән чагыштырып эшләдем. Кешенең дә төрлесе була. Менә мин 200 мин. Эшәк кетми. Эшәкне уйнау җайлырак, рәхәтрәк. Кая көч бар, шунда мин. Кая көч юк, шунда мин юк дигәндә инде. Теләсә кемгә теләсә инде сүзләр әйтәм, этләнәм, менә шундый начар этне уйныйм мин. Төп элементлар бармы спектакльдә кабатлый торган менә синең стилең дип әйтик? Юк әле мин. Мәсәлән, кычкырып йөрисең бер җирдә, яисә аерым бер биюең бармы? Индер менә. Фишкаң син. Безнең этләр белән бергә Акбайга каршы бийтергән дошман биюе бар, шайтан биюе. Нары ни бар? Ырлап йөрим менә. Дип. Хаман Акбайга ташланам. Хаман аны сүгәм. Аны үзмәкче булам, җунын җылкымакчы булам. Менә шундый мин. Бу кастрюль спектакль башыннан ахырына хәле шул баштан төшмәйме? Баштан төшә, баштан да төшә. Ул минем менә гел кирәкле кастрюль миңа. Минең белән этләр дә куркытам менә булай итеп. Акбайны да куркытам. Аннары Акбай миңа зонтик тияны, яңгырдан да каплый. Аннары мин ашау булса шунда салып ашыйм да, урыным булмаса шуңа утырам да. Бик кирәкле ни ул минем реквизитым, Аллага шөкер. Senin ismin Aktuş mu? Kim? Aktuş. Aktuş. Aktuş bu isim ha. Tuşun aklı. Aktuş. Tuşu aklı. What? What? Sabır. Gel. Olda. Olay. Şabak gün aklı ya. Tuşu aklı. Senin ismin? Bulur.
Бар, тауып кетірмәшілер, бар. Хәзер минем янәшәмдә Авыл эте Акбай спектакльнең режиссеры Лилия Әхмәтова утыра һәм аннан да берничә сорау алыйк әле. Лилия, менә бу спектакльне репертуарга кертүеме, яңартып кабаттан сәхнәгә чыгарып бу кемнең идеясы? Бу идея безнең театрыбызның директорын тәкъдим итте һәм мин инде каршы килмичә аны кабул иттем һәм инде мавыгып эшләдем дияргә була. Костюмерлар, декорация ясаучылар турында да әйтеп китсәң иде безгә. Художнигыбыз Булат Ибрагимов. Состав, музыкасы лекшә калды. 30 ел элек Ахияровның музыкасы кулланылса, без дә шул музыканы кулландык, тик аранжировкаларын яңартып кына эшләдек. Булай мелодикасы анык. Декорацияларга, костюмерга килгәндә алар яңарды. Булат, әлбәттә инде алар яңарды. Художник башка, караш башка, ничектер аларга заманча сулыш кертергә тырыштык инде шуңа күрә. Димәк, теге елны булган видеоларны карап, тикәл бермә-бер эшләмәдегез, диме? Юк, әлбәттә. Ул барбер аларны кебек булмас, чөнки күзлегебезнән без аңа карыйбыз, безнең ничектер үзебезнең караш. Әлбәттә, күпме еллар үткән, Туфан абый Миңнуллинның да язган әсәренә бераз үзгәрешләр кирдеме шушы замана белән бәйле рәвештә? Бәлкем сленглар өстәлгәндер, теге балаларга аңлаешлы һәм кызыклы, аларны көлдертә торган. Әлбәттә, һәм шулай ук без анда ниндидер интерактив сыман әйбер керттек. Безнең актерлар ничектер күбрәк тамашачыга мөрәҗәгать итеп, алар белән сөйләшәләр. Балалар белән инде бу очракта. Һәм балалар бик бирелеп җавап бирәләр, бик рәхәтләнеп әңгәмәгә керәләр дип әйтергә була. Ничектер менә бу яктан безнең отышлы вариант буларак күренә ул безгә. Спектакль китте дип әйтергә була, чөнки аншлаг, халык йөри. Китте, Аллага шөкер, тфу-тфу дигән әле. Әйе. Менә ничә яшьлек бала белән әлеге спектакльне карарга килергә була? Ничә яшьтән тәкъдим ителә? Хәзер бит безнең бар теге 0+ дибез, 6+. Юк, беләсезме, мин әле аны 0+ дип әйтә идем, тик бер көнне бер спектакльдә ниндидер бала җылап җибәрде. Нәрсәгә ди? Эт былай итеп суккан нигә өенә, шуннан җылап китте теге бала. Әтисе күтәреп китте, инде залтынан чыгып киттеләр. Шуңа күрә 0+ дип әйтергә куркам хәзер. 1+ булсын. Миңа калса 0+ булган очракта аны өскәрәк менеп карарга кирәк. Тавышлар теге ераграк булып ишетелә. Куркытмас өчен. Булай без аны бик теге тәти итеп кенә ясарга тырыштык, теге балаларны куркытмас, җылатмас өчен. Анда сугышулар бар, теге берничә сәхнәдә. Анда балалар нитәләр башлыйлар. Юк, нитәләр, болеют. Җан аталар. Теге үземдә офтраф киттем, мин көтмәгән идем. Балалар сугышыны ярата инде алар. Ярата инде, без инде анда заманчарак биюләр дә көткән. Менә нәрсәне кую бигрәк тә авыр булды. Нәрсәдер бик җиңел килеп чыга, бик тиз генә килеп чыга. Кайбер бик авыр бирелә. Нәрсә авыр бирелде? Мен балалар спектаклен куя торган режиссер ул башкача профессия. Миңа калса, чөнки монда ниндидер бүтән күзлек белән карарга кирәк. Беренчедән өйрәнергә кирәк балаларның ниндидер, алар бит башкача кабул ителәләр. Үзенчәлекләрен өйрәнергә кирәк. Минем үземнең балам бар. Шуңа күрә миңа ничектер җиңелрәк булды диемсең. Чөнки мин үзем әкиятләр укыйм балаларга. Һәм мин нинди әкиятләрне ярата, кайтыштан ничегрәк сөйләргә, аларның барсында мин нитәм, күзәтәм. Шуңа күрә мин фәлсәфи әйберләргә кереп киткән әйберләрне кисәргә тырыштым. Баранда безнең Сарбайның ниндидер фәлсәфәгә керә торган бер моментлары бар, без аны алып куйдык. Менә актерлар составына килгәндә, алар нинди критерий буенча сайланды, ничек тупланды әлеге состав? Монда инде күбрәк яшьләр уйный. Бу яшьләр без алар белән бер курста укыдык, шуңа мин аларны беләм. Хулыкларын да, типажларын да барысын да беләм, шуңа күрә бу очракта миңа бик җиңел булды. Ниләрне, рольләрне бирергә, нитергә. Һәм монда ике кыз гына катнаша, калганнар бөтенсе малайлар, бөтенсе егетләр, бөтен теге труппаның яшь егетләре барысы да бар диярлек. Ике генә егет катнашмыйча калды. Һәм алар да бәлкем киләчәктә уйнарлар, ала бирсә.
Лилия, без бартик уңышлар телибез. Рәхмәт сиңа мондай спектакль өчен. Мин менә бу сюжеттан соң дип әйтим, бу тапшырудан соң Алла берсә балам белән сезгә киләчәкмен һәм бу спектакльне карарсыз. Мин алайса киттем. Спектакльне башлап җибәрәсем. Уңышлар. Рәхмәт Лилия, рәхмәт. Инде без сезгә бүген шоу-без тапшыру кысаларында әлеге спектакльнең аерым бер өлешләрен, кисәкләрен күрсәттек. Ләкин спектакль турында тулаем фикер йөртер өчен әлбәттә авыл эте Акбайны үз күзләрегез белән барып күрергә кирәк. Димәк, Алла берсә Галиәскәр Камал театрында очрашырбыз. Мин Гөлнә Сәфәрова сезнең белән бу тапшыруда сау булашам.